Меніңше, біздің драматургларының көбісі 90-шы елларда қалған. Аларның сознаниясы үз аңы 90-шы еллардағы кебек. Хәзер 21-ші ғасыр. Һәм башкача фикерләргә, башкача конфликтларды эзләргә уйлап табарга кирәк, минемчә. Шуңа күрә комедияда алганда без алабыз аларны. Мәсәлән, нинди тирән мәгънәле әсәрләрне миңа мәсәлән бик сирәк күрергә насыйп була. Шулай. Театралга китте, драматургия йортта калды. Драматурглар зинһар үпкәләмәсеннәр. Үпкәләсәләр үзләренә булсын инде. Шуңа күрә ул теге без язабыз, бездә 30 драматург бар, менә без фәллән, без теге. Менә мин кичә 2 татар шәй бер укыдым. Мин менә укып чыктым, күш хәл белән генә укып чыктым да, аннан соң бер шәй эчтем, тынычланыр өчен, беләсезме? Итәм, моны тагын сәхнәгә чыгар. Бу шул бер бытовуха, русча әйткәндә, шул кадәрле шул ир белән хатын, аларның бер-берсенә ниндидер теге тузга язмаган мөнәсәбәтләр, тузга язмаган ситуациялар, әйтәм, шушыны чыгарырга тиеш микән без бүген сәхнәгә. Ни өчен шулай татарда тема сайлыгы, фикер сайлыгы, бер тирәдә генә казыну, шул күлмәгештән тирәсендә генә йөрү, ниндидер менә шундый нәрсә дип әйтим инде, шул хәтле кызыксыз темалар хасил була да, шуннан бөтен кайф төшә. Алмыйбыз инде без аларны. Аннан соң режиссерларга шушы драматурглар белән бергә әгәр дә бер әсәргә торалар икән, или алып шуны икәү бергә фикерләрен әйтә-әйтә язып чыгалар икән, или драматург үзгәртеп язып чыга икән, нишләп алай эшләмәскә?